карарга түгел, Созвездие йолдызлык фестивален карарга килделәр. Һәм без бу конкурста конференслар, Әмир һәм Анвар Булатовичлар. Әмир мине дип карарга дип килделәсе булды. Кичә трафа, әни белән матур киемнәр сайладык. Дөрес эшләгәнсез, матур киемнәр сайлап. Сәхнә артында кем ул? Ул сәхнәгә чыгарга ашкынып торган яшь талантлы җырчыбыз. Әйдә җирәк каласына сәхнәгә чакырыр. Сәхнәдә Залалиева Иллида.